Исенмисиз, мухтарем тамошачиларыбыз. Хэр кэн сойын диярлик, біз сізге милет тұрмышында болған мүхим хэм қызықлы оқиғаларыны жеткіребіз. Сіз тотарлар топшыруын қорисыз. Бүгін біздің программада. Бүгін бүтін дүние татар конгрессы қоршындағы дини ұйышмаларының ішшенлігін координациялау советі отырышы узды. Әлігі ябық ешіклер ордында форумның шурасы өзерін біршіған проблемаларыны хэм барлық ұйыштыру мәсәлерін ұртаға салып сілеші. Қозанда мәшһүр татар мәғрифәчісі Қайым Насириға бағышлап китап тәқдим етілді. Шәхсләребез деген серияда жиын фонды нәшер етуші китаплар рәтін бүгін Қайым Насириға бағышланғаны тұлыландырды. Китап шоқты қолын 815 биттен тұра һәм бик бой мәғлүматлы. Әдәби хазине топшыруы Сембір түбәгендә. Біз бұйыл алдық Ибрахим аға Нұруллинны, біздің әдәбиәт ғалимы тәнқидшебезне. Хәм шағир рәссам Ғакил аға Сағировны. Олар күн мозаикасы сәнғәтін тырғызушыларының берсе. Біз дизайннан башлап, әйберләріні әзірләгенше, бітінесі өзіміздің мастерс көйда башқарамыз. Тарихи кадр сәхифәсендә атаклы қапқашы Ринат Дасаев. Иң бірінші татар дүниесіне қауғылышлы мөһим вақиғалар хақында. Россия Дәүләт Думасы милли телләрне ихтияри уқыту турындағы закон проектын күп төзәтмәләр белән беренче уқылышта қабул итте һәм эшләп бетергә җибәрде. Дәүләт Думасы утырышында доклад белән мәгариф һәм фән комитеты рәисе Вячеслав Никонов чыгыш ясады. Утырыш йомгаклары буенча закон проектын беренче уқылышта қабул итергә, закон проектына төзәтмәләрне 30 көн эчендә тәкъдим итергә дигән карар чыгарылды. Закон проектын беренче уқылышта қабул итүне Дәүләт Думасының 373 депутаты хуплады. Дәвам итәбез. Бүген бөтен дөнья татар конгрессы қоршындағы дини ұйышмаларының ішшенлігін координациялау советы отырышы узды. Онда 9-нче бөтен дөнья дин әхілләрі жиынына әзірлік ішләрі һәм башқа мөһим мәсьәләләр күтәрелде. Дискуссион мәйданшықларының исемләре һәм іштәлеге буенча фикер алыштылар. Тулырақ Ләйсән Вафина репортажында. Бүтін Россия мұсылманлары үшін бик мұхим хәм күтіп алынған вақиға. 19-21 июль күннәрендә Қазанда 9-нче Бүтін Россия милли тұрмыш хәм дин дип исемләнгән форум узачақ. Бу бик зур әзерлек сыры торган чара. Әлеге ябық ишекләр артында форумның шурасы үзләрен борчыган проблемаларны хәм барлық ойыштыру мәсьәләләрен уртага салып сөйләшә. Дрестендә форум беренче чиратта оралашу, тәҗрибә алмашу өчен бик кирәк. Имамнар үз эшчәнлегендә социаль челтәләрдән файдаланама, нинди укыту әсбапларын һәм алымнары куллана. Татар халкының рухи мирасын ничек халыкка ирештерергә. Форумның темалары киң һәм эчтәлекле. Айрым секцияләрдә эшләячәк. Үзем бер секция белән шөгыльләнергә инде җаваплылыкны бәйләмәкче булалар. Ул да булса, безнең инде Россия күләмендә булган тарихи урыннарны барлау. Менә шуның буенча инде махсус анкета да булдырдык. Шуны без инде дин өлкәсендә булган шулай ук милли мәсьәләләр белән шөгыльләнә торган шәхесләргә аерым җибәреп, шуларны тутырып, шуларны киләчәктә бер нәтиҗә ясап, картасын булдыру. Инде безнең кулыбызга эләгә икән, анда кайсы җирдә нинди шәхесләр күмелгән, нинди хәзрәтләр күмелгән, алар турында мәгълүмат тулысынча булырга тиеш дип уйлыйм. Тел мәсьәләсе дин әһелләрендә борчый. Динебез телне саклап калуда үз өлешен кертә ала дип ышаналар. Балалар укыту турында күп күп әтеле, һәм дә инде шул киләчәгебез безнең балалар, аларга тәрбия бирү хакында быел секцияда булачак иншалла. Чөнки әгәр дә яшьтән үк тәрбия бирмәсәк, дин тәрбиясе һәм дә милләт яратуы тәрбиясе бирмәсәк, киләчәктә безнең халкыбыз бетәячәк. Вәгәс татарча сөйләнсә, кайсылары битән милләтләр канәгатьсезлек күрсәтәләр. Ни өчен сез татарча гына сөйлисез? Без дә аларга аңлатабыз, чөнки безнең бабайларыбыз, әти-әниләребез, алар динне саклаганнар. Шул авыр вакытларда динсезлек заманасында динне саклаганнар. Һәм дә аларны ихтирам итү йөзеннән булса да, аларга татарча сөйләбез.
Инде кайсылар бәлки аңнамый торгандыр да, алай да менә шу аларга ихтирам күрсәтү нияте белән без инде шул татарча сөйлибез һәм дә инде бөтен кешеләргә аңлаешлы булыр өчен урысчада яисә тәрҗемә кылабыз, яисә шул темага булып вәгъдә сөйлибез. Бөтен Россия дин әһелләренең борчыган мәсьәләләре шактый. Проверкалар хәзер булып бөтен җиргә киләләр, прокуратура. Сразу бер 12 кеше разные теге структуралардан киләләр и тикшерәләр мәсьәләләрне. Агентурщиктерден алып, санэпидемстанция теге, даже укытучы, вот без имамнар укытабыз балаларны. А безнеке рөхсәттәге шул нәрсәгә юк, им кичкенәсе медицинская книжка була да килеш. Иначе син бала белән Шулай ук дин сабакларын бирүдә укыту әсбапларын булдыру мөһим. Форумга төрле галимнәрне дә чакырырга җыйналар. Ләйсән Вафина, Татарлар, Казан. Қозанда мәшһүр татар мәғрифәтчесенә бағышлап, Қайым Насыри дигән китап тәкъдим ителде. Ул шәхесләребез дигән серияда Жиген фонды тарафыннан нәшер ителгән. Китапта атаклы мәғрифәтченең әдәби әсәрләре, әхлақ мәсьәләләренә бағышланган басмалары, фәнни хезмәтләреннән үрнәкләр, хатлар, биографик материаллар, төрле документлар һәм башка төр әһәмиятле мәгълүматлар тупланган. Китап хакында тулырак киләсе видео язмада. Шәхсләребез дигән серияда Жиген фонды нәшер итүче китаплар рәтен бүген Қойым Насыриға багышланганы тулыландырды. Китап шактый колын 815 биттен тора һәм бик бой мәгълүматлы. Мисал өчен монда Қойым Насыри хатлары, Қойым Насыриға язылган хатлар, Қойым Насыри хакында төрле документлар, Татарстан халық мәгариф комиссариаты һәм гыйлми үзәк документлары белән танышырга мөмкин. Бүген ул Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең зур уку залында киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Әдәби музыкаль кичәдә китапны бастырып чыгаруда катнашкан иҗат төркеме, галимнәр, язучылар, мәгариф һәм мәдәният әһелләре катнашты. Китапның төзүчесе Рәмил Исламов, фәнни мөхәррире Җәүдәт Миңнуллин, бизәлеш һәм битләргә салу буенча җаваплы мөхәррире Рамил Миңнуллин. Моңа кадәр Қойым Насырыны өйрәнелмәгән дип әйтеп, һичкене дә әйтә алмыйбыз. Хәтта 17-нче елга кадәр Шура журналлары һәм башка басмаларда аның турында бик күп саллы хезмәтләр, ягъни мәкаләләр, истәлекләр басылган икән. Алар бу китапка кертелделәр. Һәм инде менә соннар белән әйткәндә, бу китапка 220 хат тупланды. Қойым Насырының үзенең язган хатлары, аның туганнарына һәм башка шәхесләргә һәм инде шушы 220 хатның 63-е беренче тапкыр гарәп хәрефләреннән гамәлдәге татар хәрефләренә әйләндерелеп шушы китапта урын алды. Һәм шунсы кызыклы, ул хатлар бит бер теге Казан тирәсе белән генә шикләнмәй. Хәзер Россия Федерациясының төрле төбәкләре белән хатлар алышу барган икән. Аннан соң бирегә кертелде 21 дәгъват. Дәгъват нәрсә ул? Ягъни безнең тел белән әйткәндә төрле чараларга, мәҗлесләргә чакыру кәгазе. Алар 21 дәнә керде монда. Һәм бу дәгъват кәгазьләреннән күренгәнчә, аның аралашу даирәсе бик киң булган икән. Ягъни безгә моңа кадәр әйтелгәнчә теге түбән катлаулар белән генә аралашкан түгел. Ул шакыру кәгазьләрендә фәлән гильдия сәүдәгәре, төгән гильдия сәүдәгәре дигән шәхесләр дә бар. Тагын бер деталь. Менә бу 16-нчы елны чыкты, анда ул елда аның тууына 192 ел иде. 192 ел эчендә Қойым Насыриның бер генә тапкырда библиографиясы төзелмәгән булган. Менә аны да безнең тарафтан түзелеп, шушы китапта урын алды. Инде алда әйтеп киткәнебезчә, әлеге китап Жиын фонды тарафыннан нәшер ителде. Киләсе елда әлеге фонд оешуга 30 ел тула.
иңілік ішәнліклерін концерт, фестиваль, конкурслар өткәру білән башлаған бұлсалар, соңғы 20 йылда тотар халқының отақлы шәхісләрінә бағышланған китаплар шығару білән мәшғүллер. 100 шәхістен тұрған есімдікнің енді біз 40-тан артығын ғәмәлге ашардық. Бұл бік тақатлаулы үш. Білгілі мұна жейін фонды бір өзегіне, ондағы үшіне тұрған бірінші кішігіне башқарып шығара алмасы еді. Онлар айтып өтеймәді, біз жейін фондында естемағы ешіма боларақ қызмет қалып үшілемейбіз. Біз өзіміз тіреп, көңілебіз құшқанға, ерегіміз құшқанға үшіміз бұл үшіне. Әм білгілейінде, біз бұл үшке өзіміздің ғалимлеріңізді, әдепілеріңізді, білгішілеріңізді тартабыз. Бұл татар шәхістер тұрында ғана шығармаймыз. Татарға қызмет еткен шәхістер тұрында да біздің бітті салы кітапларымыз дүния көрді. Мәселен, Карл Фокс. Ол өзі алман күшісі, неміс күшісі болса да, заманында ол император университетінің ректоры болған, һәм табиб болған, һәм ол татар халқы торында бітті мотор естеліктер язып қалдырған, этнографик естеліктер. Қайым Насири деген китап Әнуәр Рафиқ ұлы Насировның мадди ярдәмі білән нәшір етілген. Китап мәктәплерге, китапханәләргә таратылашақты фонд әғзалары. Ә алдағы планларына келсәк, киләчәктә Оренбургның бірінші гильдии сәүдәгәрләре Хөсәйеновлар, шулай уқ Хади Тоқташ, Муса Жәлилгә бағышланған китаплар дөнья күрәшәк. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Қозан. Сіз Татарлар тапшыруын қарайсыз, программа бізнің икенші үлішінде. Әдәби хазине тапшыруы Сімбір түбегінде. Біз бұйыл алдық Ибрахим аға Нұруллинны, біздің әдәбиет ғалимі тәнқидшілізіні, хәм шағир рәссам Ғакил аға Сағировны. Олар күн мозаикасы сәнғатын тырғызушыларының берсе. Біз дизайннан башлап, әйбірлеріні әзірлегенше, бітінісін өзіміздің мастерскойда башқарабыз. Тарихи кадр сәхифесінде отақлы қапқашы Ринат Дасаев. Біздің Яңа ғасыр каналы эфирға шыға башлаған бірінші күннерден үк халқыбыздың бай һәм ғибрәтле тарихы, ғұрыф ғәдәтләре һәм оның донлықлы шәхесләре белән һәр даим таныштырып бара. Йыллар дәвамында телеканалның топшырулар шилтәрендә дистәләгән қызықлы һәм мауықтырғыш программалар барлыққа килде. Біздің хәбәршеләребезнең юлы республикабызның кешкенә генә ауылларыннан башлап, Россия шикләрен үтеп, ерак һәм якын чит илләргә кадәр барып чыга. Шушы көннәрдә генә күпләр тарафыннан яратып карала торган әдәби хәзинә тапшыруының иҗат төркеме 200 меңгә якын милләттәшебез гомер итүче бай тарихлы Сембер Ульяновск якларында булып кайтты. Әдәби хәзинә тапшыруларын әзерләүче иҗат төркеме беренче эш көнен татар мәдәният үзәгендәге музейдан башлап җибәрде. Башлыча махсус мәктәп укучылары өчен эшләнә торган әлеге тапшыруларда мәктәп программасына кергән язучылар һәм шагыйрьләр хакында сөйләнә. Казаннан килгән әлеге иҗат төркеме узган ел килгән вакытта Сембер төбәгендә туып үскән тарихи шәхесләр. 18-нче гасыр шагыйре Габделҗаппар Кандалый һәм журналист Зөһрә Акчурина Гаспринский турында зур тапшырулар әзерләп күрсәттеләр. Без бу ел алдык Ибраһим ага Нуруллинны. Біздің әдәбиет ғалимі тәнқидшілізіні, хәм шағир рәссам Ғакил аға Сағировны. Не ішін бұларын алдық, шынки аларының икісінің де ижаты да, тұрмышлары да, яшау рәуішләрі де өзінчәліклі. Чүру түркімі тарихи фактларға негізденіп язылған әсерлер тамашашыға шандырырлық, һәм оқушы балаларға қызықларақ болсын үшін, көрінішлер башлыша шул чарны шағылдырған тарихи орынларда чүрілді. Мисал үшін, Ибрахим Нуруллинның Туқай әсері бойынша әзірленген үзік Ульянскидағы Ленин музейінде ішленді. Онда Ғапла Туқайның Жайық шәһәріндегі типографияда ішлеген чары көрсетілі. Ол шағырның яратып берген қызы Зәйтүне Туташ білән ұшырашу мезгілләрі. Мен ашу шибер туташылар, хасусан Зәйтүне Туташ, сезнең берлә күптәннән таныштыруымны үтенгәннәр иде. Сәхнә күренешләрендәге барлык рольләрне дә Ульянск татар мәдәният үзәгенең татар халык театры артистлары уйнады. Безгә инде барыбызга да кызыклы булды, бигрәк тә һәрбер кешенең күңелендә калган ул да булса Габдулла Тукайның мәхәббәтедер. Менә шушы Зәйтүнә Мәүледова белән эпизодны алырга тырыштык һәм безнең минем артистлар да бөтенсе бик яратып, менә шушы рольне бүлештеләр. Шул сыйфтебарга лаек тапшыруларны чөрүдә өлкәннәр белән бергә мәктәп укучылары да катнашты. Әмнә хәзер без Ибраһим Нуруллинның туган ягы Мәләкәс районы Парау авылында. Ибраһим аганың авылдашлары сөйләвенә караганда, Парауда Нуруллиннар гаиләсе яшәгән йорт ике урам юлы кисешкән, нәкъ менә шушы урында булган. Ике тәрәзәле кичкенә генә избае, анда нәвәләп па, гөлләр 30-нчы елгы
Вот Рива деген кішкене малайлары бар енді. Үйінде олар шыл кішкене гіне диваны бар и шында сүзіліп ятайда, аның алдындагы китабы. Парауда туып өскен Татарстан Язушылар Бірлігі ағзасы Рауил Аби Шафиғуллинның хатерінде Ибраһим аға турында байта хатирелер сақланып қалған. Ол вақытта Қазан бола тұрып Қазанда шундай ғалим, ол вақытта әлі ол андай ғалим деген жазушы, аның қайбір хикаялары шығып біз енді 3-ші, 2-ші класстарда оқи тұрған ейық. Баштангыч мектепте окуган чакларда инде бу бит безнең Ибраһим абый Нуруллинны кадип шулай иттирип. Танылган шәхесләр туган, алар гомер иткән авылларда яшәүчеләр буыннан буынга сөйләп калдырган. Моңа кадәр китапларда язылмаган шактый гына кызыклы хәлләр хакында белергә була. Ибраһим ага Нуруллин турында да авылдашлары байтак истәлекләр саклый. Ибраһим абыйның безнең янәшә күршедә ике генә йорт аркылы безгә кирип чыгып йөриләре, әнкәләре дә үзләр үзе дә. Қояндыр ұл шатаннап қайтты мұна шыл шатаннап қайтқа сәті жанға кіріп, анардан сұрашай. Кәшап бабай, жирні нешік сұқалайлар, нешік шәшелер, нешік ұралар, икмәкні деп. Шулай шул вақыт тұқ, бұны матили аның не болған грамотны. Бізге қайтайы, біз әнің білен әне сүрмішен деген суғы біз бар, анда түші әйек. Бік жаратай ұл су қиынырға, балық білен сонда тұтып та. Шундай әбәс кешеге, яратушан ие. Яңғасыр каналының әдәби хазине тапшыруын әзірләүші иҗат төркеме Ульянс өлкәсендә берничә көн эшләү дәверендә төбәкнең танылган шәхесләре турында моңа кадәр билгеле булмаган байтак мәгълүматларны туплаган берничә тапшыру әзерләделәр. Шунысы белән миңа бу тапшыру кадерле, менә без килгән саен шундый үзләренең эшләренә шундый игътибарлы булган, шундый яратып эшләгән, шундый фидакар кешеләр белән танышабыз. Программаның режиссеры Зөлфирә Мөхәммәдиева белдергәнчә, әлеге тапшыруларны язучылар үзләре туып үскән төбәкләрдә әзерләүнең төп максаты ул тамашачыларга әлеге шәхесләр турында яңа фактлар, яңа табышлар хакында тулырак мәгълүмат бирү. Әдәби хәзинә тапшыруының мөхәррире Әлфирә Мөхәммәдиева сүзләренә караганда, Ибраһим Нуруллин һәм Гакил Сагыров турындагы тапшырулар агымдагы елның сентябрь-октябрь айларында эфирга чыгачак. Гомумән, көз айлары Ульянс татарлары өчен тарихи мирасыбызны барлауда быел уңдырышлы булачак. Узган елны Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Галимҗан Ибраһим исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать итү институты галимнәре Ульянс өлкәсенең татарлар яши торган бик күп авылларында булып, аларның халык авыз иҗатын, фольклорын һәм гореф-гадәтләрен җыйнап киттеләр. Аларның әйтүенчә, быел аның бөтен нәтиҗәсе булып, көз айларында Сембер Ульянс татарлары дигән саллы гына китапта дөнья күрәчәк. Ульянс өлкәсеннән татарлар тапшыруы өчен Рамис Сафин. Россиядә футбол буенча дөнья чемпионаты гөрли. Бөтен дөньядан җыелган спортчыларны, җанатарларны, кунакларны Казан халкы да киң күңел белән каршы ала. Көн саен диярлек халкыбызның тарихын, сәнгатен, мәдәниятен чагылдырган чаралар, күргәзмәләр оештырыла. Мәҗитов исемендәге музейдә узган яңарыш күргәзмәсе дә шундыйлардан. Күргәзмә кунаклары күн мозаикасы сәнгатенең үзенчәлеген, милли бизәкләренең күп кырлыгын, хезмәтнең авырлыгын, матурлыгын күреп, аның тирән фәлсәфәсен тоялачак. Шунысын да әйтергә кирәк, күргәзмәдә Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Россия рәссамнар берлеге әгъзасы Әлфия Әндәр кызы Җәмиловның укучылары иҗаты тәкъдим ителгән. Әлеге гүзәллеккә бергәләп күз салыйк. Казанның Фишин исемендәге сәнгать училищесы белән берлектә әзерләнгән бу күргәзмә күп тырышлык һәм осталык таләп иткән куаюлы күн сәнгатенә багышланган. Биредә Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Әлфия Әндәр кызы Җәмиловның укучыларының иҗаты урын алган. Название выставки пришло, потому что я надеюсь, что вот благодаря там, вот благодаря моим ученикам, хотя, конечно, процесс возрождения начался раньше, но он сейчас стал более интенсивным, именно потому что вот мои ученики, выпускники тоже стали заниматься, влились в ряды художников по кожаной мозаике. Потому что, в принципе, вот у нас сейчас мастеров очень мало. И как бы это направление нуждалось во вливании молодых новых сил. И вот я надеюсь, что мои ученики продолжат эту традицию и помогут и сохранить, и развить вот наше искусство, именно уникальное искусство кожаной мозаики. Күн мозаикасы татар халкының борынгыдан килгән кабатланмас сәнгате. Шунысы мөһим. Әлфия Җәмилова тырышлыгы белән Казан сәнгать училищесендә күнне сәнгати эшкәртүдә югалып баручы традицияләр торгызыла. Бу сәнгать әсәрләре остаз белән укучының бәяләп бетергесез хезмәте.
обучение моих студентов на моем отделении начинается с изучения традиционного татарского орнамента, потому что именно вот кожная мозаика, она использует традиционный татарский орнамент. Именно вот наиболее древние формы татарского орнамента сохранились именно в кожной мозаике. А почему? Потому что эта техника... Она не позволяет сильно видоизменять его. Көргезмеде күннен ішленген 100-ден артық хизмет урын алған студентларының ижат ішлері традицияларыны соқлай. Шулық уақытта татар халқының бұрынғысына яңаша қараш тәқдим ете. Бұл менім түрікшан натюрморт. Мен стилизовать еттім аны. Татар халық техникада, күн мозаикада. Оқушылар ұстазларына қарата болған хис кешірішлерін яшырмей. Иң биек, иң зур мастер, зур хәрефтән кеше, бик әйбәт кеше. Беркемдә шундый күп мәгълүмәт сиңа бирмәй фән барны кебек. Күргәзмә искиткеч, Әлфән барны укучыларының эшләре гаҗәпләндерә, сукландыра. Бу китапта язылган фикерләр белән килешмичә мөмкин түгел. Чыннан да, Әлфән барның укучылары булдырган бу матурлыктан күзләр камаша. Ә иң мөһиме, Әлфия Әнварованың эшен дәвам итүчеләр бар. Һәм хәзер без алар белән якыннанрак танышырбыз. Әлфия Жәмилова тәрбиәләгән укучыларының хезмәтләре белгечләр тарафыннан югары бәяләнә, ди Айгөл Садриева. Ул үз эшен гаилә остаханәсендә дәвам итә. Биредә дә Әлфия Жәмилова биргән белемнәрен кулланып эш итә. Барышында Фешн исемендәге училищедан башланды. Мин анда ДПИ факультетында укыдым. Хәм Казанҗи, хәм күн мозаикасына өйрәндем. Барысы да миңа бик ошый иде. Анарсын мин төрле сумкалар, төрле төс белән, төрле орнамент белән ясау башладым. Вот башта орнаментның эскизы ясала, анарсын сумканың формасы эшләнә. Һәм шундый матурлык килеп чыга. Айгилнең әтисе Расих Сәләхов кызының шөгыленә горурланып карый. Аңа һәр даим ярдәм итәргә әзер. Инде үзебез бетенебез балаларыбызны кайдадыр урнаштырмак килебез. Без Айгилгә караганда безнең бернинди сорау да булмады. Без ул бетерүгә үзебезнең элекеге хыялыбызны да инде тормышка ашырырга булдык. Бергә семейный советта утырып сөйләшеп, семейный мастерскую ашырырга булдык. И монда безнең мастерскуяга килгәндә инде ул үзенчәлекле нигә дигәндә без дизайннан башлап әйберләрне әзерләгенчә бөтенесен үзебезнең мастерскойда да башкарабыз. Гаилә остаханәсендә халкыбыз традицияләренә, гореф-гадәтләренә аеруча зур игътибар бирелә. Букшаларга, акчаянчыкларына, ая киемнәренә төшкән һәрбер бизәкне кул җылысы, күңелләре аша үткәрәләр. Бу сизелә дә. Матур күн эшләнмәләре күз явын алырлык. Дөресен генә әйткәндә, бу эшләрне эшләргә бик җиңел дип әйтмәс идем. Чөнки Казан җин тегәр эшен генә бик күп вакыт кирәк. Мәсәлән, 2 сантиметрын тегәр өчен 5 минут вакыт кирәк. Сумка крыйларын менә матур торсын өчен без сидельный шов белән тегәбез. Сидельный шов күпкә җиңелрәк. Күн эшләнмәләре беркемне дә битараф калдырмый. Анда безнең тарих, горурлык, гореф-гадәтләребез. Татар халкының тарих шыңгылына төшеп барган күн сәнгатенең соңгы елларда торгызылуы бик күркәм һәм мөһим. Укучылар да остазлары биргән белемнәрне файдаланып, халкыбызга тугры хезмәт итәчәк дигән өмөттә калабыз. Роза Дятулина, Татарлар, Казан. Казаныбызда футбол буенча дөнья чемпионаты бара. Тарихка күз салсак, илебезнең атаклы футболчылары арасында милләттәшләребез дә бар. Шуларның берсе капкачы Дасаев Ринат Фәйзрахман улы. Тарихи кадр сәхифәсенең әлеге чыгарылышын без аңа багышлыйбыз. Дөньяның иң яхшы капкачысы, СССРның атказанғы спорт ұстасы Дасаев Ринат Фәйзрахман улы 1957 елның 13 июлендә Астрахан шәһәрендә дөньяга килә. 9 яшендә Болгария футбол мәктәбенә керә. Башта һөҗүмче булып тора, аннары капкага баса. 1978 елда аны Спартак футбол клубына чакыралар. Мәскәү өлкәсендәге физкультура институтын тәмамлый. 1979 һәм 1987 елларда
СССР чемпионы була. 1979 жылдан алып 90 жылға қадар СССР командасының қопқасында тұра. 1988 жылда дүнияның ең яқшы қопқашысы есімін ала. Шулық елні ол Испанияның Севилья клубына ойнарға кете. Тәнжері қаты алғаш көпкіне ел үшілеме. Соңынан Севилья клубының екінші командасына тренер болып белгілене. Оннан соң ғылыммен спорттан шетләшіп шмәкәрлікке көше. Ләкен 1998 елда туғаннары сұрауы бойынша керет тренерлық ішіне қойта. 1999 елға қадар Мәскәуінің Спартак клубында шілей. 2003 елда футбол қам қопқашы столығы бойынша академия аша. Милләттәші біз Ринат Дасаевтың өзіне қоз бір ғадәті де болған. Ол ойын вақытында қопқа янына Құрән китабы ятқан бұқша қойған. Оның қазіргі вақытта 4 қызы һәм 1 малайы бар. Ол Мәскәуде тұра. Бүгінгі міне шулар. Құрметлі тамашашыларыбыз, біз сізіне һәр күн сайын диярлік милләт тұрмышында болған мөхим һәм қызықлы вақиғалар білен таныштырабыз. Иртеге де өз ішібізіне дәвам етербіз. Сау болығыз!